Балкыйм галәм кочагында, янам бер йолдыз булып. Янасың син дә айкаем, түм түгәрәк сер булып. Мин бер йолдыз гына бары, тик үз урыным, үз турым. Еллар, гасырлар үтсә дә, үз биләмәм, үз кырым, үз җырым. Мин бит сине үзем эзләп таптым, ни өчен соң кышып сөймәскә? Йөрәгемдә янган утылы хисләр, синең өчен мәңге сүнмәскә. Янган йөрәк, әйдә яна бирсен, сөя белә димәк шашынып. Бу дөньяда шулай яшәү рәхәт бер, береңне торсаң сагынып. Хәерле кичләр, исәннәрмесез, хөрмәтле дуслар! Мин сине үзем эзләп таптым, диварларны ватып җимереп. Шуның өчен хәзер янып яшим, бәхетләрен татып сөенеп. Янган йөрәк, әйдә яна бирсен, сөя белә димәк шашынып. Бу дөньяда шулай яшәү рәхәт бер, береңне торсаң сагынып. Иртә кичен көндә синең белән, исләремнән бер дә чыкмыйсың. Башкаларга киртә кырып куйдым, хәзер син дә чыга алмыйсың. Янган йөрәк, әйдә яна бирсен, сөя белә димәк шашынып. Бу дөньяда шулай яшәү рәхәт бер, береңне торсаң сагынып. Янган йөрәк, әйдә яна бирсен, сөя белә димәк шашынып. Бу дөньяда шулай яшәү рәхәт бер, береңне торсаң сагынып. Ассаламу алейкум, хөрмәтле җыр-моң сөюче хөрмәтле дусларыбыз. Бик зур рәхмәт башта әйтим әле. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Әйдәгез әле рәхәтләнеп, җыр-моңга чумып, рәхәтләнеп аралашып, бүгенге 12 сәгатьлек вакытны уздырыйк әле. Ник, сезгә әйтмәгәннәр имени? 12 сәгатькә килдек дип. Юкмы ни? Ярыймы? Ярый, дуслар, инде шуннан да менә матур итәргә башлап җибәрдек. Белгәнегезчә 2 елга бер шушындай матур тамашаны куярга тырышабыз. Инде шуннан да үзем тапкан бәхет дип исемләнгән җыр белән башлап җибәрдек. Һәрберегезгә үз бәхетен табырга насыйп булсын, кемнәр тапмаган. Ә кемнәр тапкан, аның кадерен белеп яшәргә насыйп булсын. Амин. Шуннан да, дуслар, яшьлек бит ул бер мизгел. Әле кайчан гына балалар бакчасына барган идем. Әле кайчан гына мәктәп бусагасын атлаган идем. Әле кайчан гына университетка укырга кергән идем. Әле кайчан гына өйләнгән идем.
Менә Аллага шөкер. Менә дигән ике кызым үсеп килә һәм минем яраткан газиз тормыш дулкыным янында. Рәхмәт аларга. Дуслар, яшьлекнең кадерен белеп яшик. Килештекме? Яшьлек бит ул бер мизгел, дуслар. Менә монда кул чаба торган төши обычно. Яшьлек ул бер мизгелгенә, кадерен белү кирәк. Йөрәктә булсын дәрт кенә, моңаеп йөрү сирәк. Яшьлектә кабызган учак, янсын дөрләсен һәр чак. Безнең әле дөнья кышы, шау гөрләтеп яшәр чак. Шулай бит? Яшьлектә кабызган учак, янсын дөрләсен һәр чак. Безнең әле дөнья кышы, шау гөрләтеп яшәр чак. Йөрәгем яшь йөрәгем, көч бирә ул яшәргә. Күңелемдә бар бер теләгем, күкрәтеп яшьләргә. Яшьлектә кабызган учак, янсын дөрләсен һәр чак. Безнең әле дөнья кышы, шау гөрләтеп яшәр чак. Яшьлектә кабызган учак, янсын дөрләсен һәр чак. Безнең әле дөнья кышы, шау гөрләтеп яшәр чак. Рәхәтләнеп яшик, дуслар. Бер-беребезнең кадерен белеп яшик, дуслар. Бер-беребезгә туганнар булып яшик. Бары яшьлектә генә ул тоясым тормыш ямен. Минем бәхетем шундый зур, яшьлекнең беләм тәмен. Ну бергә! Яшьлектә кабызган учак, янсын дөрләсен һәр чак. Безнең әле дөнья кышы, шау гөрләтеп яшәр чак. Яшьлектә кабызган учак, янсын дөрләсен һәр чак. Безнең әле дөнья кышы, шау гөрләтеп яшәр чак. Якыннар йөрәккә, юктыр ул юк иркә бу җирдә. Нигә соң үпкәләп китәсең? Кайтмыйм дип өметем өзәсең. Üzülme ümidim, üzegim üzülme. Sürülme hayalım, sürülme birişme. Sağışlar jilleri üşütken çağında saklayımın ümidim canı uşumda. Sin deyip dibetik yüreğim, sin bit ul dünyamның бар yemi.
Qarasam idi tik bir nazlap Canımның yaraсын dervalap Üzülme ümidim üzegen üzülme Sürülme hayalım sürülme bir işime Sağışlar jilleri üşütken Çağında saklayımın ümidim Жылы ушымда Көрмедім. Ярайды, еріңе шалтырады, келіп тұрмасын. Еріңе? Сен классташлар ұшырашуын сөйлесің. Нек сен балдақ білән үйдің? Демек шылай керек болған. Қышларда язларға өзгәріп Sağışlar yol birir bəxtə Ümiddə uçar qanat qoyub Çıqarsın qarşıma yılmayıb Üzülmə ümidim üzəgim üzülmə Sürülmə xiyalım sürülmə bir işimə Sağışlar jilleri üşütken Çağında saklayımın ümidim Жылы ушымда Sağışlar jilleri üşütken Çağında saklayımın ümidim Жылы ушымда Sağışlar jilleri üşütken Çağında saklayımın ümidim Жылы ушымда Әлігі жырны жырлағанда қарап тұрамда, көпләрігіз бірінші мәхаббатын еске түсірді. Екінші мәхаббатын еске түсірді бұғай. Үшінші мәхаббатын еске түсірді бұғай, шылай бет. Һәм дүртінші мәхаббатын. Енді қазір достар болғаны шүкір етіп яшәгіз. Келіштік ме? Шылай бет. Енді достар тағам бірді әйтәс келешуны Аллаға шүкір. Яннарымда әйтіп ұзғанымша хатыным тұрмыш долқыным бар. Ең мұхимі Йөрәгеңне тыңлый белергә кирәк. Ул бер кашанда ялгышмый. Һәм инде әлбәттә тормыш иптәшем белән яшәгән вакытта бер-береңне ишетә белергә кирәк. Шул вакытта гына сезнең дөньягыз матур булачак, якты булачак. Мәсәлән, минем йөрәгем ялгышмады һәм мин аны тыңладым. Хайдар абый, Әхмәт Шин сүзләре дуслар, Оскар Усманов кие. Ялгышмады йөрәк. Başka nişik yaşaganım, nişik sulanganım min sensiz. Sila kadar içken sularında tıyılgandır mina bittemsiz. Yalgışmadı, yürek seni küttü, ol seni yarattı. Onları seni yüreğine yazmış bizi yol izler taptı. Yalgışmadı, yürek seni küttü, ol seni yarattı. Onları seni yüreğine yazmış bizi yol izler taptı. Kızık idi tövbe ışraşular, mima qarab aman yılmaydım. Şul şaklarda susul irinlerin Uberge de eli kıymadım. Yalgışmadı, yürek seni küttü, ol seni yarattı. Onları seni yüreğine yazmış
Ялгышмыйча йөрәк сине тапкан, яннар өчен икәүгел бергә. Бәхетләрне үреп бәхетләргә, насыйп булсын безгә яшәргә. Ялгышмады йөрәк сине көтте, ул сине яратты. Аннары сине йөрәгеңә язмыш үзе юл эзләп тапты. Ялгышмады йөрәк сине көтте, ул сине яратты. Аннары сине йөрәгеңә язмыш үзе юл эзләп тапты. Йөрәк сине көтте, ул сине яратты. Аннары сине йөрәгеңә язмыш үзе юл эзләп тапты. Аннары сине йөрәгеңә язмыш үзе юл эзләп тапты. Шум, бию төркемі қыздары сараларға да алқыштар бері келейдек зәлі. Егетлер, қыздар, рахмат сізге бек зор. Мына, енді мен қазір 3-ші жырны жырладым. Жоқ, 4-ші бұға шылайш. Қарап тұрам да көздеріңізде бек мұң солық. Бірер нәрсе болмағандар еш. Мен сізге қарап өзім мұңсыланып отырамандар, шуңа көре айтам. Әгер де матурите отырсаға елмайып, мен сізге қарап ксера копиясыман, мен де елмайамандар. Келештік ме? Нормально ма? Бір-бірізге алқыштар бересің, айтегіз. Рахмат, достар, бек үзі рахмат, қарап тұрам, таныш езілер. Мына бұл кешеге әзірәсің, анарысың тезінен ұзада кете ол. Ең мұхима яндарымда мына шошындай достар туғандар, қаменде жырларымызды яратып келген тамашашылар келгені үшін бек үзі рахмат бошиям. Рахмат сізге. Бүгін бек көп сюрпризлар әзірләдік. Бек көп қызықлы әйбілер болашақ Алла берсе, шуңа көрә көңілләрді хуш тұтығыз. Әгер де сіздің бізге қарата қызықлы сұраулар болса, рахатланып, біз оларға жауап беруге тырышырбыз. Билет ортларына язасыз да, может, ручкалар алып келгенсіздер. Шылай бет? Yok, хотя бы iyi деп айтегізін де білмеймін мен теге. Или хотя бы айтып, башына бұлғап қойығыз. Келештік ме? Теге, өз-өзім білен сөйлешкен сыман, шуңа көрә айтып. Радыстар, кеттік алға таба. Енді мәйтем, Аллаға шүкір, қазір бет WhatsApp заманасы. Кімде WhatsApp бар, қолларını көтәргіз әлі? Тоже сұрау бердейін делгер, әйме, кімде болмасыр енді ол? Мына көп кіші де yok. 100%-тан 20%-та ғана бар. Міне, не үшін мен бұл сұрауны бердім? Бірсінде, матуриттеріп концертны қойдық та, бір апа сәхнеге мінді де, шешеген берді, мен аңа плакатны бердім. Айтам, апа, если что, мен айтам, тойлар алып барам. Шалтыратығыз, есе WhatsApp-тан yazығыз, мен айтам. Бұл мен бек ұзақ қонақ қарап тұрды башта. Аннары мен де ойлап қойдым, нешін мұндай сұрау бердім екен мен деп, оптырашта қалғаш, бұл мен аннары айта, інім, менің WhatsApp-ым yok, менің ерім бар дей. Бұл тегі WhatsApp-на любовник деп алған ақырысы. Шоқ қатып қалдық, мен шынды қызықлы ситуациялар болғалай, шоң кірәлігі сұрауны бердім. Эй, мен айтам, ерте білән тұрасың. Ең бірінші, бей жуырға түгіл, ең бірінші телефон ақтара башлайды. Шылай шынды? Кімнен енді хотлар келген? Анда келейінді, шешеклер білән қайырлы ерте, күннәрігіз оңашлы өтсін. Менә шошындай достар туғаннар болғанда, бізге ерте білән елмайы үстей тұрған. Менә аларға бек үзі рахмат, аларға да алқыштар берек әлі достар айдагыз. Значит, біз аларға керек. Рахмет аларға. Қазір бір видео көрсетем мен сізге, еме? Менә бұл видео кімге келгені бар, аннары соң сұрау құларын көтеріп әйтерсем, келештік ме? Қабызыңыз әлі ол видеоны, пожалуйста. Қызым Дениске күйеуге шығарға бүгін үк ризалаш. Бейние? Олардың сиырлары да бар, сарықлары да бар, маллары да көп, омарталары да бар, бойлар. Менің карьерам, менің жырласы келі. Yok, сиыр сауғанда жырларсың, мал қарағанда жырларсың. Егер де гілдәрия риза болсам, күйеуге шығарға дейді Денис. Мен сенің обзорың ұшырап берем дейді. Блин, нәне, мен-то тут при чем? Менә бұл қызықлы видеоны кімнің көргені бар ие? Келгені бар ме вообще?
Бармы? Менә шул кызны хәзер каршы алыйк әле дуслар. Беренче тапкыр зур сәхнәгә чыга. Мин монда инде ничә еллар буе эшләп йөреп тә, җырлап йөреп тә каушымыйм. Ул бигрәк тә куркып тора. Әйдәгез әле, зур алкышлар белән каршы алыйк әле. WhatsApp'та популяр булган, Instagram'da популярлашып килүче яшь җырчы кызыбыз Гөлдәрия. Кайын чыга ул? Менә ул. День сменяет ночь по программе «Дождь». Пахнет пустотой, будто в каждом метре. Верю, ты меня еще где-то ждешь. Верю, мы найдем вместе все ответы. Тихо засыпать на твоем плече. Хватит мне скучать каждой своей клеткой. Без тебя дышать, знаешь, мне вообще, поверь, удается. Для меня выше всех, выше облаков. За меня был на все готов. Отыщу я в глазах вновь твою любовь. Днем рождения не сказать, замирает кровь. Для меня выше всех, выше облаков. За меня был на все готов. Отыщу я в глазах вновь твою любовь. Днем рождения не сказать, замирает кровь. Все свое тепло, я нас не предам, ведь теперь навеки. Мое сердце там очень глубоко в другом человеке. Мир весь пополам, все, что надо нам. Слушать тишину в унисон мечтая. Ты увидишь сам по моим глазам. Все понятно вмиг, я же не скрываю. Выше всех, выше облаков. За меня был на все готов. Отыщу я в глазах вновь твою любовь. Днем рождения не сказать, замирает кровь. Для меня выше всех, выше облаков. За меня был на все готов. Отыщу я в глазах вновь твою любовь. Днем рождения не сказать, замирает кровь. Для меня выше всех, выше облаков. Отыщу я в глазах вновь твою любовь.
Авыл һаман икмәк каты ашый. Иркендеге җиргә береккән. Ямьле яздан сары көзгә чаклы гел басуда. Ул эшләп күнеккән. Авыл һаман икмәк каты ашар. Чәй кайнатыр чишмә суыннан. Бал кортлары таңнан кичкә кадәр нектар ташыр басу болыннан. Авыл һаман икмәк каты ашый. Шулай яши элек-электән. Ил язмышы, ир һәм җир язмышы тир, кан белән бергә береккән. Әкрен аққар шишімә кебек таңыда Гүреләп тұра басу үсләре Нурлары бүркіп қырдан қаршы ала Ауылымының айлы кишләре Nurlar bürküp kırdan karşı ala Ağılımının aylı kişleri Jay boyuna xatfe bulunarda Anıqıb tura şəşkə isləri Taşılav tügel xoşlaşu da ağır Ağılımının aylı kişləri Taşılav tügel xoşlaşu da ağır Ağılımının aylı kişləri Ey rəxətdə indi avulda Bir ığzığı yox Saf hava Telefonu sındırəsən də Yol edəsən Şulay bit Seni de көңілім ойым дойғыларым Yüreğiminin қайнар хислері Шатынады тұрған салқынарда матур Ауылымының айлы кишлері Şatına bıtırgan salkınlarda matur Ağılımının aylı kişleri Ne hallerde? Sizni ko'rgan shod, bek rahmat sizga. Bek rahmat. Ой, бек rahmat, большое спасибо. Вас тоже с праздником. Люция Панихаль. Rahmat keluvingga. Обязательно. Илназ інім, сені 15 yıllık сәхне ижатың білән құтлайбыз. Сиңа шушы сәхнәдә бик басқыштарға күтәрелүңне теләп калабыз. Синең һәрбер җырың тамашачыбызның йөрәгенә үтеп кирсен иде. Бәхет, исәнлек, саулык теләп, ике Люция апаң.
Амин, амин, Тағы амин. бір сәтігінде отыра. Анары Найла бең деген бір кіші сәлем әйтірге құшты сен көбейттіріп. Кел құшақлашық енді. Бегіз рахмет, бегіз рахмет. Бегіз рахмет. Ням-ням. Бегіз рахмет, бегіз рахмет. Ай, малай, кел мында құшақлайын әлі. Бегіз рахмет саңа, ем. Плакат береген. Бір 15 жылдан күйеуге шығарсың. Туйығын алып барымын Алла берса. Номерлар yazылған. Бегіз рахмет, бегіз рахмет. Міне әлігі ауылымның айлы кешлерін жырын жырлағаш, өзімнің балашақ мезгіллері еске түшті достар. Рахат енді балашақ болғаш, еме бейт балашақ болғаш деп деген айту көр енді. Бұтала башаным қазір. Міне балашақта ең есте қаладырған мезгіллерін қазір тезгіне сөйлеп алам. Бір қашында ұнытмайым, менің бар ішінде супер-пупер бір бөрек, бүтін құлақларыны қаплап қоятырған. Сізді әлігіз танышыр үшін фотографин... Міне ол. Міне ол, міне ол. Кімде бар ебі бөрек? Бүтін кіші да бар ебі бөрек, еме? Қызларының қынна шынысынан айырылып тұрады едіслар. Просто бұяқта 2 пан пошқа бар етіге шия формасында. Шылайш? Міне шыл бөрек. Міне білмейм нәрсеге олай ішлегендір аны әти. Садиктан мені алырға келгеш. Бүрікні кегізі бітірәдір еді. Аны патмесі бар мұны қәтлі. Шул патмесін тарттырып, крестиклап, башыма кегізіп қойғанда, обязательно 2 яқтан шалп жибәрәдір еді. Мына айтып. Шылай бетінде? Кімлерге шылай ішләгендері бар еді? Бүтін кішіге. Менің әти мұнда, кстати. Әти рахмет. Һәм тағын бір есте қалған мезгіл. Қазір енді міне кибетке шығасың, түрліден түрлі чупа-чупыслар бар. Жылай ішінде. Кішкінәсі да, зұрысы да. Бір күнні қызларыбыз кибетке кастында тұрғанда, кішкіна қызым юққа шықты. Шулық уақытта қарасам, мұның қатлы чупа-чупс тұтқан, үстіреп алып келе, я хашу дей. Шул чупа-чупсыны ал әлі дей, әти дей. Мен айтам, қызым, қоя, 749 сом тұра бет ол. Жаршыларда ақша жоқ бейді. Дей бір әвейді. Міне, ол чупа-чупысларыны балашақта біз өзі ясыдырек. Шылай бейді, міне ғалайттырып. Бізге көрсетіңіздер, міне ол. Біз ясаған чупа-чупыслар. Нешегірек біз аны ясыдырек, алабыз қолақ. Қолаққа біразына салабыз су, һәм песок. Һәм газ башында тұтасың қолақның башы қаралы біткенше. Шылай бейді енді. Кімнің ясағаны бар еміне мұндай чупа-чупысларының қолларını көтергізәл, ну? Бүтін кіші малай. Ай-ай. Анарысың әне қайта, шәй қуя, шәй шірге деп ұтыра, 1 сағат қолақның башын қара ұтыра айттырып. Олым қайсығыз бұны қаралытты деп. Әней, қолақның башын алмас түгіл, қолақның башын мен қаралтадыр емгіл. Признаюсь. Міне шул. Һәм тағын бір есте қалған мезгіл. Заманында, деп әйтейік, әнилер бізні ақшалары болса енді әлбәтті кейіндірәлер 2 жылға, жоқ, 1 жылға 2. Обязательно сабан туй алдынан май ақырында барабыз Вьетнам базарына. Итуанда алалары бізге спортивный костюм ғана шылайш. Ауылға да болыр, физкультураға да болыр анар сентябрьда деп. Һәм енді тағын бір мезгіл август ақырында өлік бет Вьетнам базарына біз туғанлар білән үйілішіп үйрейдірейік. Обязательно. Вьетнамға кірәбіз. Біз енді көбірек ойыншықтар қара бердік. 3 размерға зорак костюм аладыр бізге. Сразу 5 жылға алдан әзірлеп қойадыр әне бәйәті бізні. Мәне көз алдан кетіргіз. 3 размерға зор костюм. 2 размерға зор ботинка. Әлі аның майкасы бар іштен мұнда қәтлі. Шылай шынды. Әлі трикасы бар іштен мұнда қәтлі. Құрсағыңа салқын тимәсін деп, мойныңа салқын тимәсін деп тағына тарттырып қой әлі оланы. Шылай бет енді. Міне еңісті қалатырған мезгілер балашақ, рәхат шақ, көңілі шақ, әлі тағын бір мезгіл бар, әлі еске түсті. Әти біздің көбірек дальнобойщик болып ішләп жүрді, һәм әни аңа термос білән шәй, һәм бутербродлар ясап жібәрәдір. Міне шыл есте қалған. Ол бутербродларының яртысы кері қайтадыр. Көз алдынан кетіргіз, пакетта терлеп біткен бутерброд.
Кире кайта, без аны инде рәхәтләнеп бүлешә энекәш белән ашыдык. Безгә әйтәдер, менә улларым сезгә куян күчтәнәчләр җибәрде дип әйтәдер. Шулай бит инде. Куян күчтәнәчләре. Урысча ничек була ул? Дөрес ничек була урысча? Зайцы гостиницы, наверное, да? Юк, берсендә туялы бара башладым да, искә төшмәй бит шул сүз. Анары үземчә шунда гостиница зайцы дигәч искә төште. Җырлыйбызмы куян күчтәнәчләрен? Әйдә, Венера Махмутова сүзләре. Илназар кие, дуслар. Куян күчтәнәчләре. Ну, елмаябыз, әйдәгез, бүген бәйрәм. Оба! Оп! Менә бу мин. Хәтердә калганы балачак, үтелсә дә күп еллар. Куян күчтәнәчләренә сузылган әни куллар. Куян күчтәнәчләренә сузылган әни куллар. Алга таба йөгерсә дә гомернең сәгатьләре истән чыкмый балачакны куян күчтәнәчләре. Алга таба йөгерсә дә гомернең сәгатьләре истән чыкмый балачакны куян күчтәнәчләре. Рәмиз Галиев, Балташ егете. Илья Шарипов. Әкияттән килгән бүләк, самими шанулар. Бу бәхетле мизгелләргә шатланып куанулар. Бу бәхетле мизгелләргә шатланып куанулар. Алга таба йөгерсә дә гомернең сәгатьләре истән чыкмый балачакны куян күчтәнәчләре. Бергә җырлыйбыз. Алга таба йөгерсә дә гомернең сәгатьләре истән чыкмый балачакны куян күчтәнәчләре. Эх, егетләр, эй татлы да, канатлы да балачак хыяллары. Балачакның хыяллары канатлар куяр әле. Салават күпер сыман узса да балачагым гомерем буена тоям озатып барачагын. Балачакка кайтыр идем, кир юллар булсалар, күчтәнәчләр өстәлләрдә мине көтеп торсалар. Күчтәнәчләр өстәлләрдә мине көтеп торсалар. Алга таба йөгерсә дә гомернең сәгатьләре истән чыкмый балачакны куян күчтәнәчләре. Алга таба йөгерсә дә гомернең сәгатьләре истән чыкмый балачакны куян күчтәнәчләре. Истән чыкмый балачакны куян күчтәнәчләре. Куян күчтәнәчләре. Менә. Куян күчтәнәче. Вау. Без рәхмәт. Юкмы плакат биреп җибәрергә? Аби, кил әле монда. Пожалуйста. Оу. Бик рәхмәт. Бик рәхмәт. Гөлнара Габидуллина, дуслар, алкышлар биргәләйдегез әле. Вау, бик рәхмәт. Кызлар пати килде да? Кызлар пати рәхмәт. Бик рәхмәт сезгә, кызлар. I love you. Бу бик кыйммәтле әйбер, ерак калып куймаймы? Рәхмәт сезгә, дусларым. Бик рәхмәт сезгә. Рәхмәт булганыгыз өчен, рәхмәт килгәнегез өчен. Сез булмаган булсагыз, бүгенге кичә гомумән булмаган да булыр иде. Тезләнеп булса да баш имәл сезгә. Рәхмәт сезгә. Бик рәхмәт. Ярый әле дуслар бар. Дуслар булганда яшәү җиңелрәк һәм әлбәттә күңелрәк. Шулай мин килешәсез бит?
Менә миңа калса шушы залда утыралар нәкъ минем иң якын тамашачым, иң яраткан дусларым ул әлбәттә сез. Рәхмәт сезгә тагын бер дусларым. Дусларсыз яшәп булмый. Дуслар гел кирәк. Әйдәгез егетләр! Ой, егетләр, әйдәгез! Ут йөрәкле дуслар бар, узар өчен юлларым, авыр чакта ярдәм итеп суза торган кулларым. Дусларым бар, дус ишләрем, булмасалар нишләремин? Алар өчен утка кереп, суларга да төшәрмен. Әле ярый, сез бар минем якын дусларым. Сезнең өчен генә җырлыйм, сезгә минем җырларым. Дуслар белән тормыш җиңел, дөньясы да яктыра. Дустың булса шундый булсын, үзеңнән дә яхшырак. Дус ишләрем сезгә әйтәм, һәр чак бергә булыгыз. Кирәк чакта шатлыклы булып, йөрәгемә тулыгыз. Кирәк булсам әгәр миндә, без атларбыз янәшә. Онытмыйча дуслык хатын язсын иде ярабым яшәргә. Әле ярый, сез бар минем якын дусларым. Сезнең белән дуслары булса, менә менә кушава торган төш, обычно. Дустың булса шундый булсын, үзеңнән дә яхшырак. Әйдә бергә миндә биймәле сезгә, карап кел. Хоп, хоп. Менә бии сүзләрен тулдыслар. Мен биюче түгел инде, шулай бит. Хей! Кирәк булсам әгәр миндә, без атларбыз янәшә. Онытмыйча дуслык хатын язсын иде яшәргә. Әле ярый, сез бар минем якын дусларым. Сезнең өчен генә җырлыйм, сезгә минем җырларым. Дуслар белән тормыш җиңел, дөньясы да яктыра. Дустың булса шундый булсын, үзеңнән дә яхшырак. Дустың булса шундый булсын, үзеңнән дә яхшырак. Үзеңнән дә яхшырак. Шум бию төркем егетләре, дуслар. Рәхмәт бигез. Ринар. Апа кычаклашын инде. Рәхим апа нихәл. Оу, братан, сәлам, кая киттең? Рәхим апа, хәзер 1 секунд. Первично. Плакат в студию. Пожалуйста. Йөз рәхмәт. Минем даими тыңлаучы, мине яратучы, хөрмәт итүче Рәхим апа килгән, дуслар. Хөрмәтле тамашачылар, без бүген шушы залларны тутырып Илгәрәйнең 15 еллык иҗат кичәсенә җыелдык. Әйтеп үткәненчә мин һәрбер иҗат кичә димәл, инде иҗат кичә булсын бу. 15 еллык Просто 15 ел эчендә җыелган җырлар. Җыелган җырларның тыңлап үтәргә дип килдек.
Шуны менә илгәрәй бүген бик җырның башында, концертның башында инде бәхет турында сүз башлап җырлады. Менә мин дә үземнең чын йөрәгемнән чыккан бер-ике генә куплетлы җыр сүзләрен башкарып китим әле. Сәхрәләрдә ялгыз йөрсәм. Гармунчы кая безнең? Әйдә. Yukarıdan. Sahralarda yalnız yergen çakıda min yaratam çeşek izlerim bülegi tembeğerim avtardın Yaşlıgımın kaynar hislerim Avtardın mağalısın Avtardın mağalısın Yaşlıgımın kaynar hislerim Sahralarda yalnız yergen şakata Zilleri sepşeşim tarata Bәхет бит ул дуслар Шуны аңлатмагыз Ул саф йөрәкләрне ярата Бәхет бит ул дуслар Шуны аңлатмагыз Ул саф йөрәкләрне ярата Браво! Hörmətli tamaşaçılar, минем әйтеп китәсем килә, бу җыр аңа бик үзенә ятышлы дип уйлыйм. Чөнки ул безнең якларда үзенең олы йөрәклелеге белән, саф күңеллелеге белән, хәйрия концертлары белән шушындый үзебезнең мохтаҗларга чын йөрәген ачып бирә торган җырчы дип әйтәсем килә. Рәхмәт Илгәрәй, шушындый вакытыңны кысан булса да сарыф итеп миңа биргәнең өчен. Рәхмәт, иҗатыңда зур уңышлар. Эй, рәхмәт пакетинде. Рәхмәт үзеңә килүеңә, бик зур рәхмәт булганыңа, бик зур рәхмәт сиңа. Чөнки плакатны ал әле. Бик зур рәхмәт. Вәт бәрде бу, Бу җырны обязательно репертуарга кертергә кирәк. Кертимме? Алла бирсә. Җырларга да ялам инде. Нәрсә калдым соң әле мин каралым, башларым әйләнеп бетте. Менә дуслар турында сөйли башлагач, теге әрмән түгел татар мине беләсез ишенсезме? Кемнәр белә кулланып күтәрегез әле шуны? Венер Салимов белә, все. Менә шуны әйтәсе килә, бик озак кына өйләндерә алмыйча йөрттек бу егетне. Һәм инде шаяру формасында бик матур гына җыр яздык без аның белән. Гомерләрнең бер кадерен дигән исемле. Һәм шушы җырны яздырдык та 22 декабрьдә өйләнде теге малай. Хәзер ул җырны җырлап булмый инде, өйләндем ишенде мин ди. Тимчик җырламыйсың инде әйтәм. Күпме акча әйтәм түктек бу җырга. Обязательно җырларга кирәк. Зур алкышлар белән каршылыйк әле дуслар. Венер Салимов. Әрмән түгел татар ул. Hayırlı işler kazan. Sahnedagi matur turmush do'stlik bilan o'rilgan shunisi bor bit min buyda
тартый мине. Камыт киясем килмей, кызлар күп бит яннарымда, ташлап китәсем килмей. Вакытында гаилә корып, яшәргә кирәк парлап, бер-береңнең кадерен белеп, сөйгән ярыңны назлап. Гомерләрнең кадерен белеп, яшик бергә күрешеп, кайгырышуларсыз гына шатлыкларны бүлешеп. Гомерләрнең кадерен белеп, яшик бергә күрешеп, кайгырышуларсыз гына шатлыкларны бүлешеп. Яшик бергә күрешеп, кайгырышуларсыз гына шатлыкларны бүлешеп. Гомерләрнең кадерен белеп, яшик бергә күрешеп, кайгырышуларсыз гына шатлыкларны бүлешеп. Кайгырышуларсыз гына шатлыкларны бүлешеп. Винер Салимов, әгір жегеті қырында олындан, әрменті өл татарол, Винер Салимов. Илгәрәй. Рахмат, брат. Сәхнә сенікі, әйді. Изі рахмат. Исәннәрмісіз? Неше хәлләрегез? Инде мәйтәм филармония залларына күптәннән килгәне юк иде. Халык малай шуның хәтта җыр икән әле кыман. Инде достар, Илгәрәй белән инде без якын дус булар икәнен барыбыз да беләбез. Инде һаман бу җырны җырлады иде. Мәйтәм өйләндем бит инде. Үзгәргәнме бер әнәсә? Бөтен кеше сорай малай. Ничек өйләнгәч рәхәтме диләр? Эш үтте, бер нәрсә аңлап булмый әле. Ну хатын өйдә акча көтә. Инде достар, хатын дигәннән, шуннан да 22 декабрьдә Аллага шөкер иттереп, үземнең тормыш иптәшемә инде без туйлар ясадык матур иттереп. Инде мин яңа багышлап бер моңсу дип кенә түгел инде үземнән язылган җыр. Бүген сезгә күрсәтәсе килә, таныштырасым килә үземнең тормыш иптәшем белән. Инде аңа без клип та төшердек. Инде ул майданнан буквально 2 көнлек кенә китте. Бик кыйбат иттереп акча түләмәдек, 100 мең генә бирдек. Бүген сез бушка карыйсыз. Сезнең өчен яңа җырым достар, яме. Яшәүемнең мәгънәсе син дип атала. Яшәү тәмен, сизәмен син янда булганда, безгә биргән тормыш юлын салмый әле картапларга. Яшәүемнең мәгънәсе син, язын көзен кырыен, тик янымда гына син барында, һәр көн миңа җылмаен.
aldırmay Yatlar sözü kirse arağa Ak şeşektey ömür yolun Salmay geli kara dağlarga Yaşavımның мәгънәсесен Yazın gözün her ayın Tik yanındağına sen barında Her gün mina жыламайayın Yaşau керек, миңа терәк Сикәлтәсез булмый ултылмыш Талпынмый гомер юлында Бергә булырга тырыш Яшәвемнең мәгънәсесен Язын көзен һәр айын Тик янында гына син барында Һәр көн миңа жыламайayın Yaşavımның мәгънәсесен Yazın gözün her ayın Tik yanında gına sen barında Her gün mina жыламайayın Tik yanında gına sen barında Her gün mina жыламайayın Her gün mina жыламайayın Ничек хатын шибәрме? Мен ашағанмы? Мәйтәм жырлаймын, бітім мужиклар телефонда отыраймы? Егетлер бишкейке жеңді қайғырмағыз. Жеңді, бітіңші хоккей турында ойлап отырам алай. Бишкейке жеңді құл шапсағыз бұлай. Барсы да малай урра деп отыра, қарай. Месіне концерт қор істейіп тұраман. Әнде достар, бүгін тігі Яңа жырлар жырыс киген иде, илгәре инде тегенне нормальный жырыңны жырлай инде диде. Әдез әлі бір ат душ иттіріп, менің білен біргәләп, яме? Әрмен түгіл, татар минне жырлап атайғалы, киттігі егіз. Şayar günler uylap şargan Sinermen diler mima Şakatıp tıram şuna Sinermen diler mima Şakatıp tıram şuna Ermen tügül tatar min Tatar min, tatar min Şunlar eder şayar mıyım Şayar mıyım, şayar Ermen tügül tatar min Tatar min, tatar min Şunlar eder şayar mıyım Şayar mıyım, şayar mıyım? Geceplenmeyim bu halge Hayat ettirli bola Eysin ereyde şayarı Ona mimani bola Eysin ereyde şayarı Ona gittik tatar sin diyemeyeceğim Korağız hali dostlar Приятный mısın? Ermen tügün Şunlar eyde şayar mıyım? Şayar mıyım? Eyde zıtan ver Ermen tügün Şunlar eyde şayar mıyım? Şayar mıyım? Bir tatar şebik parayız mı? Dostlar edez alkışlarını bırak.
язылып, қиянат етпей халқыма, қалырмын татар болып, қиянат етпей халқыма, қалырмын қазан татар болып. Кетек әрмен түгел татармин, шылап әйтем шайармин, қазір сіз татар сенейде, әрмен түгел. Şunlar etem şayar mıyım? Gittik oğlum. Ermen tügül tatar mıyım? Şunlar etem şayar mıyım? Ermen tügül tatar mıyım? Şunlar etem şayar mıyım? Бекзір рахмет. Меңа шешек беруші yok мыне. Бір қыз кіріп кеткен еметем шешек бере деп тұрам алай. Қазан Бекзір рахмет. А ты не слушай и не шагу назад. Момент, когда надо им всем показать. То самое чувство, когда ты круче всех. То самое чувство, когда ты на волне. То самое чувство, когда ты круче всех. У тебя все получится. Junix bi türkümü. Ay sağlıklar. Okutuşlarına bek rahmet. Şuşunda bek matur bi әзірлегеннәр өчен. Bir сорау берейм әле. Шушы балалар арасында минем кызымны таныдыгызмы? Да ладно. Мында реакция булыр дип уйламаган идем, малай. Булай нормаль биеп чыктымы соң, әйбәтме? Булдырдымы? Ярар. Түннәр буе бергә биедек, малай. Мине биетә теге. Дуслар, киттек алга таба. Хәзер мин сезгә шундый бик матур җыр җырлау дәсем килә. Җиләкле алан дип атала. Маэстро, музыка, киттек әйдә бергә. Сағынып кайтып килдем тагын. Җиләкле аланны, җиләкләрең алысу сусы. Кәрзинемә саламын. Җиләкле алан,
Tatlı temini unuta olmam. Jilekli olan, jilekli olan. Tatlı temini unuta olmam. Tulup pişken jileklerim Telge jiyamın Enkem nazın tatıp alam Kuşağımda tıyamın Jilekli alam, jilekli alam Sinde enkemlik izleri kalgan Jilekli alam, jilekli alam Sinde enkemlik izleri kalgan Rahmet sina tatlı olan Jilek temin telimde Jeynin bir dizegi bulup Kaldı benim künglimde Jilekli alan, jilekli alan Her bir dizegin hatırda haman Jilekli alan, jilekli alan Her bir bize günü hatırda haman Jilekli alan, jilekli alan Tatlı temini unuta almam Jilekli alan, jilekli alan Sinde enkemli izleri kalgan Her bir bize günü hatırda haman Big rahmat. Wow. Big rahmat, big rahmat. Turib әле plakat бар. Истәлеккә. Big rahmat sizga kelүгезгә big rahmat. Рәхмәт бик зур. Менә бу костюмны күп кеше карый да шаккатып карап тора. Илгәрә син нормальный кешеме соң дип. Әйтәм шәп нормальный булмаска. 2 кызым бар. Өйләнгән. Әйе, нормальный инде әлбәттә. Апрельдә куркып кына хатынның сүзе белән тиктергән идем. Хәзер татар эстрадасында почти яртысы кия башлады шушындый төстә костюмнар. Ачып җибәрдем юлын Аллага тапшырып. Менә шул. Карап торам да күпләрегез әлеге җырны җырлаганда җәй айларына чумдым алай. Күзләрегез теге экранда ай җиләк дип шулай. Тагын бер Алла берсә 3 көн ай калып бара, җиләкләр, чәчәк, алмалар, матур итеп чәчәк атачаклар шулай. Менә узган җәй бигрәк салкын булды, име? Җәй башында буласы сабан туйлар, шүт кенә сентябрьгә күчеп бетмәде. Шулай бит? Салкын, яңгыр астында, җил малай. Тамашачы машинада утыра. Без болында яңгыр астында җырлап йөрибез. Рәхәтләнеп. Мен әйтәм, быел гына җәй. Эссе, кайнар, су куйынырлык, җиләкләр җыя-җыя узыша көннәр булсын, я Раббым. Амин. Амин дип әйттегезме? Ишетелмәде. Әйе, булай эштәшик әле. Хәзер тагын сөйлим, аннары бергә амин дип кычкырыбыз, яме? Хәзерме? Киттек. Эй, быелгы җәй. Эссе, кызу, сулар куйынырлык, узыша җиләкләр җыерлык көн булсын иде, я Раббым. Астагфируллах. Молодцы. Булай булгач нормально булырга тиеш.
Достар, сезіп тұрасыз, біз репертуарымызға түрліден түрлі жырлар, ретро жырлар кіртірге тырышабыз. Һәм өзіме сайлап алдым шундай бик тә матур жыр. Ул жырны жырлар үшін қиылуымны жеңдім. Һәм әйтәсе килә шуны, заманында аны Айдар абый Файзрахманов жырлап йөридер. Тик син дип атала, дусларым. Син deyip yanıp kıyıp ötele ömürlerim Ötken ömrümni uylap yarsına köngüllerim Ötken ömrümni uylap yarsına köngüllerim Tek sin deyip üzgelene Uylanam irtek işim İki ömür yaşasam da Yanarman senin için İki ömür yaşasam da Yanarman senin için deyip canım kıyıp Tevmizlenip mağlanıp Yergen bulan birer zaman Ağlar deyip uylanıp Yergen bulan birer zaman Ağlar deyip uylanıp Oh oh Yanıp kıyıp ötmesle ömürlerim Işraşırbız, kavuşurbuz Işana köngüllerim Işraşırbız, kavuşurbuz Işana köngüllerim Işana köngüllerim Işana köngüllerim Rahmet. Aya, plakatını bir güzeli. Kızım kilelim onda, topta. Бар, асқа түш. Бегізі рахмет. Шушы егетке алқыштар бергелі сарайдегіз. Булыша, тырыша малай. Әлі шушы күнлердегіне композитор Мәскәүдә иҗат итүче бик крутой гына бар әле. Бик шибәр, бик миниатюрный гына кем әле ул? Гүзәлия. Шул җыр миңа бүләк итте 15 меңгә. Ишәп киләсез? Менә шул җырны җырлап алсам ничегрәк булыр микән? Әйтәмез, репертуарыбызда безне моны салыйм әле. Иссе миңа, прям тамакны кыса. Менә шул җырны бүләк итте, әйттем инде. Ошар микән, юк микән әйтә алмыйм. Беренче тапкыр андый юнәлештә җырлыйм бу җырны, дуслар. Әгәр дә ошаса алкышларсыз, ошамаса алкышламассыз, килештекме? Әзерме? Нигә көттерәсең сөю дип атала. Әйдә, майстер. Шундай җылы иде хәтеремдә,
Кайнар иде һәрбер сулышым, шул сулышта яшим әле дә мин, назлы татлы кайнар язмышым. Кулларыма кулым алганнарым, йөрәгемдә калган әле дә бер кайтасым килә шул мизгелгә, мин әле дә гашыйк хәлендә. Керсәм әгәр синең өчен диеп, сөю учагына ялкынга, риза җаным бары, барысына, бул син бары, бул син янымда. Кулларыма кулым алганнарым, йөрәгемдә калган әле дә бер кайтасым килә шул мизгелгә, мин әле дә гашыйк хәлендә. Кулларыма кулым алганнарым, йөрәгемдә калган әле дә бер кайтасым килә шул мизгелгә, мин әле дә гашыйк хәлендә. Сине табармын да, кычагыма алыр хисләрем. Аңла шуны мин бит, бары сиңа гашыйк, синнән башка мин соң нишләрмен. Кулларыма кулым алганнарым, йөрәгемдә калган әле дә бер кайтасым килә шул мизгелгә, мин әле дә гашыйк хәлендә. Кулларыма кулым алганнарым, йөрәгемдә калган әле дә бер кайтасым килә шул мизгелгә, мин әле дә гашыйк хәлендә. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Ой, син белсәләр. Аба. Илиф безгә. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт, рәхмәт. Вау. Dostlar birga sho'rlik qilaylik güzeli. Yılğalarga su eşerge düşe parlı akışlar, par kanatlarını kayırmay yaşasak idi dostlar. Güzel bakşada kırılgan ak kuşlar rüyaları, gidilmez
dünyaları Güzel bakşada kırılgan ak kuşlar rüyaları Gidilmesin bəxtləri var bulsun dünyaları Divesin yaman kuzları Künçü güngüllərinin Üzülmesin nıq jipləri Yaşlı ömürlərinin Güzel bakşada kırılgan ak kuşlar rüyaları Gidilmesin bəxtləri var bulsun dünyaları Dünyalarımız tanış imin bulsun ya Rabbim. Amin. Kim bu dilimde kirdi estağfirullah. Elle kliptagi ayu. Narsa biravul. Şu pay şu mustara tavalay. Parlap o'sgan shashaklarga qarab ko'ngil saqlanar bir tomirdan chiqqan gulday yashagisiz dunyoda go'zal bog'chada qurilgan oq qushlar riyolari yetilmasin baxtlari bor bo'lsin dunyolari go'zal bog'chada qurilgan oq qushlar riyolari yetilmasin baxtlari bor bo'lsin dunyolari yetilmasin baxtlari bor bo'lsin dunyolari yetilmasin baxtlari bor bo'lsin dunyolari Qo'ya chiqdi. Bitti tege, oyunu bitirdiler bugün. Rahmat dostlar. Önce bana feyverisizsiniz. Bratam. Rahmat biz. Big rahmat, rahmat sariya. Big rahmat dostum. Big rahmat. Kichkina qizingga berilsin dey. Oyu, na место. Nihallarda. Oy, big rahmat. Albina Panayevaning anisi. Alba big rahmat sizga, big rahmat. Big Kelaylik menda, kel. Hayda boshingni iy. Na счет 3. 1, 2, 3. Boshing chiqib ketmasin только. Olqishlar bergan oyog'i do'stlar, aydagiz. Rahmat do'stlar. Balkon, men sizni тоже yarataman. Rahmat sizga. Воздушный поцелуй jiberaman. Barib jetdimi? Rahmat. Big rahmat, shen ko'ngildan. Mana shu par bo'lsin dunyolaring jirlag'ach, muhabbat turunda bir mazak esga tushdi. Ona siylesam bundan chiqmay endi o'ylayman. Menda qolashaq? Siz berasizmi? Siz meni eshitasizmi o'g'il? Oh, rahmat brat. Big rahmat. Ikki mujik o'lganlarda astag'firullah. Jannat eshigi tubida uchrashganlar. Ayta, sen nishi gulding dey. Men to'ng'i bo'ldim dey. Sen nishi gulding dey. Men kulib bo'ldim dey. Nishingni kulib bo'lding. Siyarka yonina borgan edim dey. Kutmagandagina eri qaytdi. Endi siyarka tezgina erine shupshilagan toshlarga qo'shdi dey. Shul vaqtda men qochdim dey. Uyga qaytsam, eshikni ochsam, xotim da menga shupshilagan toshlarga qo'shadi. Men shupshilagan olib berdim-da. Uyga kirdim-da, uydagi butun bo'lgan pushmoqni tekshirib qarab chiqdim-da, topmag'ach divanga o'tirdim-da, kuldim-da, o'ldim dey. Mana shu. Tegisi ayta, to'ng'i bo'lgan ayta, "Ey divona,
холодильникны ачып карасаң, икебез дә исән калган булыр идек ди. Бер сорау бирим әле. Әгәр дә сез үз мужик хатын-кызларга бирәм моны. Әгәр дә сез үз мужикларыгызга бер тапкырда хыянат итмәгән булсагыз, торып басыгыз әле. 3 кеше басты. Зал тулы хыянат шахырсы. Балкон бастымы? Ага, тоже 4 бар. Ярар, куркып куйдым әле мин моннан. Ирләргә дә бирим әле. Ирләр, әгәр дә сез бер тапкырда хыянат итмәгән булсагыз, алкыштар биргез әле. Алкышлар дим, торып басма, утыр. О. Бигез рәхмәт. Ә хәзер бер әйбер эшлибез. Барыбыз да күзләрне юмабыз. Юмабыз барыбыз да. Йомдыкмы? Күзләрне йомдык. Һәм искә төшерәбез үзебезнең сөйгән ярларыбыз белән иң беренче танышкан мизгелләрне. Төшердегезме? Апа, җап инде күзеңне. Күзең ялтырый. Так, киттек алга таба. Хәзер беренче үбешү көннәрегезне искә төшерәбез. Төшердегеме? Хәзер туй көннәрне искә төшерәбез, барыбыз да бергә әйдәгез, ну? Һәм мин сиңа гашыйк дигән сүзне искә төшерәбез. Төшердекме? Хәзер кочаклыйбыз бер-беребезне, ну? Әйдәгез. Гашыйк мин дип яшәгез. Сиңа булган кайнар хисләр кайчан соң янып тынар. Әллә инде сихерләндем, кемсең яратып туяр. Кемсең яратып туяр. Нишләрмен баргаебем гашык мин, тормышның бүләге син, синсез калсам. Нишләрмен баргаебем гашык мин, тормышның бүләге син, синсез калсам. Нишләрмен Караңгы төн дейіп қалма, син килсәң балкыр төнем. Күктә янар йолдызларда, шатлыкта үтәр көнем. Нишләрмен баргаебем гашык мин, тормышның бүләге син, синсез калсам. Нишләрмен баргаебем гашык мин, тормышның бүләге син, синсез калсам. Нишләрмен гашык мин, гашык мин, гашык мин. Нишләрмен гашык мин, гашык мин, гашык мин. Нишләрмен баргаебем гашык мин, тормышның бүләге син, синсез калсам. Нишләрмен баргаебем гашык мин, тормышның бүләге син, синсез калсам. Нишләрмен гашык мин, гашык мин, гашык мин. Нишләрмен гашык мин, гашык мин, гашык мин. Нишләрмен гашык мин. Ай, бик зирәк. Алабугадан ук килгәннәр, дуслар, алкышлар бирегез әле.
сиңа да гашыйк һәм бездән гашыйк чәчкәләр кабул итә. Коллегалар, килеп кочаклашыйк әле. Хатын күрмәгәндә генә. Ой, Индира, рәхмәт. Менә нинди матур торт. Ай. Ой, бик зур рәхмәт. Хәзер кая безнең? Кил кочаклашыйк синең белән дә. Эштә бер дә кочаклашып булмый. Бик каты эшлибез, потому что. Кил, обнимашки. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт, дусларым. Шын күңелдән, шын йөрәктән әйтәм. Бик зур рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Шуннан да, дуслар, бүгенге көн бүтән кабатланмый. Концерт беткәч, барыбыз да киредән эш мәшәкатьләренә чумачакбыз. Әйдәгез әле бераз уйланып, бер-беребезнең кадерен белеп, бүгенге кичәнең кадерен белеп, онытылмаслык иттереп утырыйк әле, дуслар, бергәләп. Чөнки шушы кичәдә мизгел сыман узып китәчәк. Күккә төбәп карашымны, уйлыйм үткәннәрне. Сагыш урап ала кебек, күңел төрләремне. Алга таба ага тормыш, туктамый бер азыга, бер азыга. Нигә икән мизгел сыман, үтә безнең еллар, күзне ачып йомган ара. Булып тыелалар, нигә икән мизгел сыман, үтә безнең еллар, күзне ачып йомган ара. Язган язмышларны белеп булмый алда. Күпме ачы сынаулары көтә икән алда. Кире акмый шул сулары гомер елгасында. Мизгел сыман, үтә безнең еллар, күзне ачып йомган ара. Булып тыелалар, нигә икән мизгел сыман, үтә безнең еллар, күзне ачып йомган ара. Нигә икән мизгел сыман, үтә безнең еллар, күзне ачып йомган ара. Булып тыелалар, нигә икән мизгел сыман, үтә безнең еллар, күзне ачып йомган ара.
авырлыклар һәр чак булачак. Барысы да җиңел хәл ителә. Кайчан димсең, ул чор балачак. Хәзер инде чын ир булдың улым. Мең сынаулар балам каршыңда. Акыл белән, йөрәк белән уйлап хәл ит улым барсын да. Көрәш балам, бәхет өчен көрәш. Җиңел тормыш булмый, ялгышма. Байлык дигән күз буучы йылан, этәрмәсен бер үк ялгышка. Тормыш арбасыннан төшеп калмый, сикәлтәле юллар үт улым. Ләкин кирмә ялгыш сукмакларга. Бу тормышта булсын үз юлың. Әни, кочагыңнан бик тиз очабыз да канат кагынып. Туган якка ашкынып яшибез, әти-әниләрне сагынып. Юкка гына әйтелми бала күңеле диеп Далаларда булганда да күңел, уйда булсын ата-аналар. Юкка гына әйтелми бала күңеле диеп далаларда булганда да күңел, уйда булсын ата-аналар. Матур мизгелләрен күңелләрдә һәр чак саклыйбыз. Әти-әни кадерләрен кайча, әти-әни булгач аңлыйбыз. Юкка гына әйтелми бала күңеле диеп далаларда булганда да күңел, уйда булсын ата-аналар. Эй Раббым, әти-әниләребезгә озын гомер бирсәң иде. Эй Раббым, үз балалары әти-әниләрен зурлап торсыннар иде, я Раббым. Амин. Бер уйласак, алар йөз уйлыйдыр, балаларын уйлау юаныш. Бик рәхмәт, кадер килеп бер сагынса, алар йөз сагына, булып яшик бары куаныш. Юкка гына әйтелми бала күңеле диеп далаларда булганда да күңел, уйда булсын ата-аналар. Әти-әни, сезгә бик зур рәхмәт. Шушы дөньяга тудырганнарыгыз өчен. Аллага шөкер. Барлык хыялларыбыз тормышка ашып бара. Әкрем булса да, без дөрес юлда. Гел безгә булышып торасыз. Гел безгә ярдәм куллары сузасыз. Сезгә шуның өчен Алланың бик зур рәхмәт яусын. Bulsun ata-analar. Big rahmat.
Бик зур рәхмәт, дуслар. Әти-әниләрне яратыгыз, хөрмәт итегез. Алар безнең өчен барын да бирергә әзер. Ой, большое спасибо, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. А? Әйдә, кил монда сәхнәгә менә, бит әйдә. Уялма, курыкма. Ой, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Конечно. Ильнас, я от всего коллектива хлебозавода номер 3. Коллеги, девочки, мальчики все тоже. Так, мы коллеги с твоей мамой. Мы очень рады за твою творческую, да, очень, прямо от души. Да, поздравляем тебя, желаем тебе всего наилучшего. Чтобы и дальше у тебя было все хорошо, да. Творческий тебе успех. Спасибо за красивый вечер. Спасибо вам за то, что пришли на этот вечер. Килим, это там как шаплаши галайдан. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Минем әти. Рәхмәт әти. Ошагам әти белән. Вау. Третий хлебзавод. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Чып китмиме, чып китәме? Әйе, шушы егеткә бирегез әле. Алыгыз плакат истәлеккә. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Мин әйтәм, моны хәтле букет тоткач үземне Басков шикелле хис итә башладым. Бик зур рәхмәт. Шуннан да. Ну, дуслар, чираттагы җыр шулай ук бераз моңсурак булыр. Әзерләп куям сезне. Узган ел шуннан да бик югалтулы ел булды дисәм дә дөрес булыр. Татар эстрадасында гына түгел, бу инде рус эстрадасында да һәм шулай ук чит ил эстрадасында да. Моны әйтеп узам, дуслар, без җырчылар, әлеге җырчыларны истә калдырып гел концертта әйтеп торырга тиешбез, үзебезнең балаларыбызга әйтеп торырга тиешбез. Инде безнең арабыздан китте, кызганычка каршы, Рафи Габит Таҗетдинов, бик танылган музыкант, һәм шулай ук хөрмәт иткән, яраткан продюсер, җырлар язучы Илфак абый Шигапов, һәм шулай ук Әлфия Павзалова, һәм моңлы җырчыбыз Хания апа Фәрхи. Бу барыбыз өчен дә бик көтмәгәндә генә булды, дуслар. Шунысын әйтергә кирәк, инде миңа калса мин генә түгел, барыбыз да бала чактан Хания апаның җырларын тыңлап үстек. Аның моңлы җырларын, көчле җырларын, мәгънәле җырларын. Без шулай оешма концертларда бик күп очраштык аның белән. Ләкин мин беләм аның гади кеше булганын. Мин аның янына шулай да килергә кыймый идем, уяла идем. Шулай итеп көннәрдән бер көнне безнең җәй башында Чаллы шәһәренә Виталий Агапов барыбызда җыеп, игезәкләр шаулы дип исемләнгән тамашага тапшырды, чакырды, дөресрәге чакырды. Һәм шушы тамашада матур итеп әти-әни кадере дип исемләнгән җырны җырлап, сәхнә артына киткәч, ул бит Хания апа шундый сөйләгәндә дә моңлы итеп сөйли иде. Эй, Илгәрәй, үзәкләрне үздең дә инде шушы җырың белән дип мине кочаклап алды. Белсәгез иде минем җанымда, тәнемдә ниләр барганы, дуслар, бөтен тәнем буенча кас тәннәре чыкты. Әле һәм шулай ук миңа бер-ике киңәшендә әйтте. Илгәрәй, тормыш юлыңда авырлыклар бик күп булыр. Иң мөһиме, бер кайчан да бирешмә. Гел алга омтылырга тырыш дип, уң як кулы белән шушы ягымнан сыйпап җибәрде, дуслар. Эх, мин әйтәм, кем белгән бу безнең соңгы аралашу, соңгы эшләү булыр дип. Ничек кенә теләсәң дә хәзер аны үзгәртеп, кайтарып булмый. Рөхсәт итсәгез, Хания апа Фәрхи репертуарыннан китәсең дип исемләнгән җырны җырлап үтим әле. Хатирәләр генә басар микән, сагыну югалтулар ярасын. Язлар булып килеп кергән идең, көзләр булып китеп барасың.
Yazlar болып келіп кірген едің, күзлер болып кетіп барасың. Ерағая бара, ерағая біздің мәхәббәтнің арасы. Күзлер болып кетіп барасың, сен соңғы яфрак болып талпынып. Йөрәгемдә минем дөрләп яна көзге ушакларның ялкыны. Күзләр булып китеп барасың, син соңгы яфрак булып талпынып. Йөрәгемдә минем дөрләп яна көзге ушакларның ялкыны. Ерағая бара ак вәгъдәләр, серле карашыңның җылысы. Якыная сине кычып алган күксел рәшәләрнең сулышы. Күзләр булып китеп барасың, син соңгы яфрак булып талпынып. Йөрәгемдә минем дөрләп яна көзге ушакларның ялкыны. Күзләр булып китеп барасың, син соңгы яфрак булып талпынып. Йөрәгемдә минем дөрләп яна көзге ушакларның ялкыны. Дөрләп яна минем йөрәгемдә үткәннәрнең һәрбер мизгеле. Үткәннәрнең һәрбер мизгеледә мин табыныр мондай изгене. Күзләр булып китеп барасың, син соңгы яфрак булып талпынып. Йөрәгемдә минем дөрләп яна көзге ушакларның ялкыны. Күзләр булып китеп барасың, син соңгы яфрак булып талпынып. Йөрәгемдә минем дөрләп яна көзге ушакларның ялкыны. Күзләр булып китеп барасың, син соңгы яфрак булып талпынып. Йөрәгемдә минем дөрләп яна көзге ушакларның ялкыны. Бик зур рәхмәт, дуслар. Бик зур рәхмәт. Шын йөрәктән, шын күңелдән әйтәм, бик зур рәхмәт. Инде мин сөйли башлаган идем теге без буын җырчылары дип. Мин сезгә бит әле бик матур сюрприз әзерләдем. Бер дә уйламаган идем. Ул минем кайчандыр хыялда гына иде. Менә шушы хыялым тормышка ашты. Хәзер сәхнәгә чакырасым килә, дуслар. Татарстанның халык артисты Зөһрә апа Шарифуллина. Исәнмесез, дуслар! Хәтер уйный керме йокы.
Зур рәхмәт, кадерле дуслар. Инде бу җырны әйтеп тормасам да буладыр, ләкин тагын бер кат искә төшерим әле. Бәлки беренче тапкыр концертка килүчеләр бардыр. Бу инде безнең узак еллар үзем белән бергә картайган су буенда учак яна җыры булды. Әлбәттә инде Зөфәр Хәйретдинов һәм Наил Касыймов иҗат иткән бу җыр чыннан да бүгенге көндә инде халык җырына әйләнеп бара, шулай бит. Чыннан да әле бер көнне Зөфәр белән сөйләшеп торабыз дагын. Шалтыратыштык та Зөфәрнең киләсе елга юбилей бит. Зөфәр, мен әйтәм, бу су буенда учак янаны җырларгамы инде, әллә җырлап та тормыйкмы соң? Инде күпме җырларга була? Юк, Зөһрә җырламыйчы булмый инде ди. Әле бер көнне ди бәхетлегә кергән дим ди. Грил алырга ди. Салкын гриле, моның кайнаррагы юкмы соң дип әйтеп сораган идем. Юк шул дип әйттеләр. Шуннан чиратка барып баскач, артымнан йөгереп килгәннәр. Су буенда учак яна җырын язганың өчен менә сиңа кайнар грил дип әйттеләр ди. Менә кай вакыт ярдәмдә әйтә бит улаймы, кадерле дуслар. Шуннан да шулай итеп көлештек. Бүген инде бу җырны җырлауның сәбәбе шул, Илгәрәйнең соравы буенча булды. Зөһрә апа ди, безнең ди балачак җырлары ди, безнең ди яшьлек җырлары, шушы җырларны тыңлап үстек бит инде. Шуннан дагы Илгәрәй белән берничә чарада катнашырга туры килде миңа. Беләсезме, мин горурланып утырдым. Үзебезнең татар эстрадасына шушындый затлы егетләр килгәнне. Тәрбияле, акыллы егет, беләсезме? Мин ана буларак менә залда тиянисе утыра икән. Рәхмәт сезгә. Шушындый бала тәрбияләгәнегез өчен. Ул бик тәртипле егет. Мин инде аның җыры турында әйтеп тә тормыйм. Анысына инде сез бәя бирәсез, сез кул чабасыз, кадерле туганнар. Ә мин үземнең шәхсән үз фикерем, ул бик талантлы егет. Әле аның киләчәге алда, әле сез аны күрерсез, Алла бирсә, әле күрмәгәнегезне күрсәтәсе көннәре алда. Чыннан да бик талантлы егет. Инде хәзер тагын сезгә бер җыр җырлап китермен инде, бер белән генә булмас бит инде, улыймы? Илгәрәй белән сөйләштек тә, Илгәрәй, мен әйтәм, һаман бүрек җырларны җырлый дип әйтерләр. Әйдә бер яңа җыр җырлап карыйм әле. Дигәч ул ризалык бирде. Чыннан да бүгенге көндә бик актуаль тема, якын дустым Зифа Нагаева иҗат итте. Күбрәк соңгы вакытларда аның белән бит инде иҗатташлык, дуслык бик көчәеп китте безнең. Һәм ул аның фикере дә, минем фикерем дә соңгы вакытларда бик чабабыз, кадерле дуслар. Кабаланабыз, чабабыз. Туктап хәл алырга дагы вакыт юк, беләсезме? Туганнарның хәлен белмибез. Менә шуңа күрә дәген җыр дагы мөгаен менә шушы хәлләрдән соң, менә шушы әйберләрне күзәтүдән соң тугандыр Зифаның. Чөнки аның исеме дә Кая чабабыз дип атала. Беренче тапкыр башкарам, Аллага тапшырып, кадерле дуслар, ярыймы? Кая чабабыз! Әйдә ашыгышына яшигәле, кадерле дуслар. Биргән рәхәтлекне тоймый калабыз. Кабаланабыз, кая чабабыз. Гомердән дә алда чабы
Татарстанның халық артисты дуслар, Зөһрә Пашарифуллина. Һәм Илгәрәй. Ой, бик рәхмәт Зөһрә апа. Зөһрә апа, бу миннән сезгә. Бик рәхмәт шулай зурлап килгәнегез өчен. Дуслар, тагын бер кат көч алкышлар биргәләйдегез. Зур рәхмәт, кадерле туганнар. Исән сау булыгыз. Рәхмәт Илгәрәй. Рәхмәт Зөһрә апа. Зөһрә апа, тагын чык әле, пожалуйста. Чык әле тагын. Әле кайчан булай бергә басып торабыз. Бала чактан тыңлап үскән җырчым Зөһрә Пашарифуллина. Бер дә уйламаган. Шулай концертымда ул да килеп, безне котлап, шушындай мизгел булыр дип. Барыгыз да Адиләне көтәсез, диме? СМСлар килә башлады инде миңа, кайчан Адилә чыга дип. Быел аерым гына үзенә җыр яздырдык. Ул җырны мин 1999 елда Сәлам юллыйм тапшыруында җырлаган идем. Ул вакытта ялгышмасам 9-нчы сыйныфта укый идем. Менә хәзер ул җырны минем кызым җырлый. Бәхетегез ташып торсын дигән җыр дуслар. Молодец. Ай-яй, ай-яй, ай-яй. Яра.
Хәзер. Әйдә, брат, булыш. Монда полный. Әйдә, баш иябез. Өйдәге шикелле киттек. Әйдә, баш иябез. 1, 2, 3. Болды. Рахмәт, бик зур. Бик зур рахмәт. Марк, я не думал, что ты придешь. How are you? Give me 5. Молодец. Гастрольләрдә йөрәтә ул безне. Инглишчә сөйләргә. Марк, скажи, пожалуйста, откуда ты приехал? Я приехал из Чада. Республика Чада находится в Центральной Африке. Менә бит. Африкадан Койнар Салем. Подожди. На машине можно туда поехать? На машине можно? Я же самолетов боюсь, как я на свадьбу поеду. Только самолет. Сколько языков ты знаешь? 4 языка. Первый? Французский это мой родной язык. Английский, русский и арабский язык. Скоро татарский будет, да? Обязательно буду татарский язык уже скоро. Я же тоже знаю французский язык. Это серьезно сейчас слушаем. И скажи что-нибудь на французском. Интересно. Слушаем. Не шлю? Сейчас скажу. Джусанг джу, джумасанг джума. Нормально? Я такого ни разу не слышал. Это французский? Серьезно? Давай переводи на русском, что ли? Если хочешь мой, если не хочешь не мой, иди отсюда. А как будет? Это еще... я ни разу это не слышал. Вот так правильно. На французском вот так надо. Si tu veux, tu veux. Si tu ne veux pas, on s'en bat les couilles. Вот так правильно. Психланал. Сейчас. Если хочешь мой, не мой, иди отсюда. Si tu veux, when you party, Шлайма. Марк, мы знаем, что ты в Африке выучил песни на татарском языке күбәләгем. Җәмәгать, Африкада күбәләкне җырлап йөритеге. Күз алдына китереп булмый. Спой, пожалуйста, один куплет. Рәхмәт. Күбәләгеләргә кунса гилләр тибрәнә микән. Күбәләгеләргә кунса гилләр тибрәнә микән. Улда мине саген ханда күбәләгем түгәрәгем. Хасыл хошым сандуқашым җырлап җибәрә микән. Улда мине саген ханда күбәләгем түгәрәгем. Хасыл хошым сандуқашым җырлап җибәрә микән. Асыл хошым сандуқашым җырлап җибәрә микән. Хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп. Рәхмәт. Марк, безнең якын дустыбыз. Без аны хөрмәт итәбез. Туйларга аны гел дә чакырып торалар. Халык аның белән фотографиягә төшә, экзотика бит инде, әйме? Тагын бер кат алкышлар бирик әле. Give me 5, Марк. Спасибо, брат, что пришел. От души в душу, братан. Рахмет. Рахмет, Марк. Марк, плакат возьми. Он 16 бала алар. 16 бала. 16 бала. 9 кыз калганнары малай. Ничә хатын? Ничә хатынга дип инде. Ансын сорамады мен ничә хатыннан дип. Син бигрәк. Қошап қалдым малай. Бір хатыннандыр инде, білмеймін, элек тапқандар бит әле. Басалар бұлар. Анда іш жоқ дейлер. Мына йылмаюлар, ашылды ниһаят. Концерт біттігіне дегенде күлә башладылар. Ой, рахмет сізге, достлар.
Ярар, біз сізге тағын шираттағы бір сюрприз әзірләдік. 2003 елда, бірінші курста оқығанда, Хайдар абай Ахмет шын сөзлеріне Илдар Арысланов меңа бик матур шундай жер yazып берді. Біз аны яздырдық та, әлік бетінде компьютер yok, бар еңгіл тігі интернет yok. Телефоннан телефонға тігі Bluetooth арқылығына жібәрелер ептен. Телефон жауыштырып қайлар да олайттырып. Міне шул, нәрсек, экпорт? Сенде болған экпорт, дейме? Экпорт, дұрыс, экпорт аша жібәріп, әлі радиоларға бермеген ем. Шошы яшьләр арасында бик тиз таралып китте ул. 3-4 елда 1 ел ішінде бик популяр болды, хит болды ул жыр. Әйдәгез әле барыбызда жай айларына қайтып келик әле жай қызы белән дуслар. Гашык идем синең җәйгә, синең кебек сылуга. Яшәүләрем яшәү түгел, синнән ялгыз калуга. Дуслар, бергә җырлыйбызмы? Балконсы дисәңме? Ураламда тыманнарга, мин йөгерәм каршыңа. Мин яраткан җәйләр түгел, күзләр икән каршымда. Кая киттең икән, мин яраткан җәй кызы. Кайчан гына икәү йөргән без яраткан җәй узды. Гашык идем синең җәйгә, синең кебек сылуга. Яшәүләрем яшәү түгел, синнән ялгыз калуга. Гашык идем синең җәйгә, синең кебек сылуга. Яшәүләрем яшәү түгел, синнән ялгыз калуга. Ни арада китеп барган, күрми калды сөйгәнем. Күз алдымнан китми аның чәчәк җыеп йөргәне. Минем кебек күз моңсу күңелемне юатмый. Тапсам әгәр шул сылуны саклар идем югалтмый. Гашык идем синең җәйгә, синең кебек сылуга. Яшәүләрем яшәү түгел, синнән ялгыз калуга. Гашык идем синең җәйгә, синең кебек сылуга. Яшәүләрем яшәү түгел, синнән ялгыз калуга. Гашык идем синең җәйгә, синең кебек сылуга. Яшәүләрем яшәү түгел, синнән ялгыз калуга. Гашык идем синең җәйгә, синең кебек сылуга. Яшәүләрем яшәү түгел, синнән ялгыз калуга. Гашык идем синең җәйгә, синең кебек сылуга. Яшәүләрем яшәү түгел, синнән ялгыз калуга. Бик зур рәхмәт, дуслар. Киттек 2006 елга.
Монысы тагын да көчлерәк хит булды, дуслар. Кара каршы очрашып та күрмәгәнгә салышма. Үзеңне дә шулай алдап ялгышма. Син бәгърем ялгышма. Бергә җырлыйбызмы? Дуслар, бергә! Янарымда тукталмыйча, узасыңда китәсең. Әле берни булмагандай, мине күрми үтәсең. Күрмәгәнгә салышсаң да, күңел белән күрәсең. Сизеп торам син үзеңдә, дәшкәнемне көтәсең. Каршы очрашып та күрмәгәнгә салышма. Үзеңне дә шулай алдап ялгышма. Син бәгърем ялгышма. Каршы очрашып та күрмәгәнгә салышма. Үзеңне дә шулай алдап ялгышма. Син бәгърем ялгышма. Күзен алда булмый, күрмәгәнгә салышып. Уйламаган идем булай, бетер диеп танышлык. Кинәт кенә искә алсаң, мине кайдан табарсың? Сүнеп барган йөрәгемә нинди утлар ягарсың? Каршы очрашып та күрмәгәнгә салышма. Үзеңне дә шулай алдап ялгышма. Син бәгърем ялгышма. Бергә җырлыйбызмы? Кара-каршы диткәнә, гап-гади. Кара-каршы очрашып та күрмәгәнгә салышма. Үзеңне дә шулай алдап ялгышма. Син бәгърем ялгышма. Каршы очрашып та күрмәгәнгә салышма. Үзеңне дә шулай алдап ялгышма. Син бәгърем ялгышма. Каршы очрашып та күрмәгәнгә салышма. Үзеңне дә шулай алдап ялгышма. Син бәгърем ялгышма. Син бәгърем ялгышма. Бәгърем ялгышма. Бергә башлыйбыз, әйдә килегез. Бергә. 1, 2, 3. Рәхмәт, бик зур. Киттек алга таба, йолдызлар, дуслар. Сиңнәр өчен серле күзләреңә, күк йөзеннән йолдыз эзләдем. Гөлләр сибеп йөрдем юлларыңа, ятка каласыңны белмәдем. Гөлләр сибеп йөрдем юлларыңа, ятка каласыңны белмәдем.
Yansın yürek, yansın küşlere Yalqınların bir şah süreler Yanğan məhəbbəti Aşkınları Yıldız bulup kökə sivilir Yanğan məhəbbəti Aşkınları Yıldız bulup kökə sivilir O'z məhəbbətlərinizə saqlağız. O'zingizə məhəbbətə üçüncü kishini kiritməgiz. Bo'lğana shukr etib, yasharga nasib bo'lsin tuğanlar. Qarаңғыda yollar izler seni de Yıldızlarga qarab çıgarsın Sızılıp kına yıldız atılganda Seni süyümünü anlarsın Sızılıp kına yıldız atılganda Seni süyümünü anlarsın Seni süyümünü anlarsın Seni süyümünü anlarsın Balkon sizga da loja big rahmat sizga. Big rahmat barchamizga da. Do'stlar, tag'in 32 jir qoldi Alloh bersa. Sabr etіңіз. Algan kostyumlarni ko'rsatirga kerak обязательно. Kredit qolganim shunga ko'ra. Yo'qqa chiqmasin deb. Armadingizmi so'ng bulay o'zingiz nechiksin bulay? Yashirin Botir tugul, og'rib turadir ham, salqin tegaring, shunga ko'ragina biroz kecha tovushlari chiqib oladir endi. Oshulanmangiz, ya'ni tirishamiz o'zimizcha. Shunday motorlar. Kim o'ylagan menda sahnada shunaqa holat kelar deb. Ay, yaratasiz ekan meni, buyuk rahmat sizga. Buyuk rahmat. Unutmayıq dostlarını, unutmayıq туғаннарны, unutmayıq бүгінгі кешені. Алға табада гел шулай, бірге бір болып, бірден болып, ұшырашуға насип болсын дейді достарым. Рахмет сізге! Абынған сүйіні аңлатту Бик жеңіл түгіл ол кімге дә Бәхіт биті шатлықлар кетіру Ярыңа иң ауыр күнлерде Йөрәкләр типсіннәр гел бірге Айырыр юлларға юлықма Сөйірлер була Yürekке yazılgan unutma Yürekler tipsinler gel birge Ayırır yollarga yolukma Süyürler bula ul mengige
өкінген минутлар бола ул бик жеңіл түгел ул кемге дә син мине мин сине югалтмыйк Насип булсын ей достар, алға табада. Рәхмәт! Йөрәкләр типсеннәр гел бергә айырыр юлларга юлыкма сөюләр була ул мәңгегә йөрәккә язылган онытма Рөхсәт итегез безнең команда белән таныштыруга. Рамиз Галиев, Илья Шарипов, Денис Казмин, Сибәр кызыбыз Бекбатал Гөлназ, Ударный Марат, Шумпи төркеме кызлары. Яшик без яратып, үч итеп ашыккан елларга Ситләргә урын юк арада Бәхеткә сабырлар юл яра Йөрәкләр типсеннәр гел бергә айырыр юлларга юлыкма сөюләр була ул мәңгегә йөрәккә язылган онытма йөрәкләр типсеннәр гел бергә айырыр юлларга юлыкма сөюләр була ул мәңгегә йөрәккә язылган онытма сөюләр була ул мәңгегә йөрәккә язылган онытма Звук оператор егетimiz Җәлил Афанай, администратор Альбина, һәм шулай ук минем тормыш дулкыным Айгөл, утларны бизәп торучы Айрат Ильясов, видеоэкран Радик, һәм шулай ук бик якын достым, исемен оныттым, мине хәзер Хытаем каушап. Әдегезләр, барысына да алкыштар биргәле, филармониягә да алкыштар биргәле, достлар. Үзегезгә алкыштар биргез әле. Шушы матур кичәне безгә төшергә булышкан Мәйдан телекомпаниясына егетләргә дә алкыштар биргәле. Алла бирсә күрербез. Телевизордан карарбыз, Алла бирсә, исән сау булсак. Барлык килгән кунакларга бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт булганыгыз өчен. Очрашулар булып торсын. Әйдәгез бергә. Баш иябез, әйдәгез. Венер Салимов. Рәхмәт, достлар. 2 елдан Алла бирсә тагын очрашырбыз. Алла бирсә. Хәзер әйтеп бетерәм дә 2 елдан очрашырбыз. Амин дип әйтәсезме? 2 елдан тагын очрашырбыз. Рәхмәт сезгә, достлар.